Мотор! Есть! Иша! Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безне кая дип уйлыйсыз? Әлбәттә инде, мюзикл төшерүне дәвам итәбез. Һәм без Арча районында. Илназ, мин тәмле ризлар пешердем. Әйдә, чәй эчәбез. Рәхмәт, Сания. Без инде җегетләр белән паркка барырга дип сөйләшкән идек. Менә алар да көтеп торалар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге безнең чыгарылышның әлбәттә бер шундый матур мизгеле. Менә ул безнең гади авылда гади тракторчы һәм безнең мюзиклда катнашачаксыз, әйме? Ничек сезгә бүгенге төшерү? Бик күңелле, миңа бик ошый. Нәрсә җиңелрәк, кинода төшергәме, я булмаса тракторда эшләргәме? Кайсы күңеллерәк һәм гадиерәк, рәхәтрәк? Кинода төшергә күңеллерәк, әлбәттә, но басуда эшләргә җиңелрәк минем өчен. Ләйсәнә, әле ул алай гына да түгел, ул әлбәттә әле авылның бригадиры да. Шулай мени? Әйе. Ничә яшь соң сезгә? 22. Субханалла, ни өчен сез авылда эшләргә булдыгыз менә? Ну, кызыксындыру чаралары да бар. Менә председатель Рәүф абый стипендия түләп укытты, Аллага шөкер. Подъемный акчаларын да алдым, менә өй төзеп бирделәр хәзер, Аллага шөкер. Шул өйдә әйбәт кенә, матур гына яшәп Яшәргә дә, ятабыз. эшләргә дә, эшләргә. Авылдан китәсегез килмәде инде. Юк, бер дә китәсем. Матур күренеш. Безгә калса татар авыллары менә шундый күркәм, дөрес алымнар белән сакланып кала. Арча районының Курса авылында яшьләр кала, яратып яши, хезмәт итә. Аның халкы да бик ачык, рәхәт, матур кешеләр. Чын үзебезчә, гади. Безнең очрашуларда без моңа күп тапкырлар инандык. Туганнарыбызны очраткандай булдык. Рәхмәт аларга. Бүгенге шушы тракторчы ролендә мин бик кыйбатлы трактор, бик куркып кына, бик хәстәрләнеп кенә йөрим. Өйрәндеңме соң? Өйрәндем. Өйрәндем, белә идем дә инде. Но җегет күрсәтеп җибәрде, брат, менә аңа рәхмәт. Киттек, дальше снимать итәсе бар, яме, зинһар. Монда менә шушындый искиткеч матур капкалы, бизәкле йортлар күп. Шуның белән үзенчәлекле бу авыл. Юкка гына безнең Яңа гасыр телерадио компаниясе мюзикл төшерергә нәкъ шушы авылны сайламаган инде. Син дә шулай сагына калсаң, карама җиргә. Менә монда тагын бер Арча егете моңлана. Таныгансыздыр, Данил Гыйниятов. Ул бүген кабат яшьлегенә кайтты. Кайчандыр нәкъ менә шушы авылда ул студент чагында басуда эшләгән. Әйе, телевидение ул кешене төрле халәтләргә кайтарырга, этәрергә сәләтле шул. Инде дәвам итик. Хәзер без авыл клубында һәм монда инде күргәнегезчә шыгрым тулы зал. Авыл халкы шулай ук безнең мюзиклда катнаша. Һәм нәкъ менә Яңа ел кичендә алар да безнең белән бергә булачаклар. Ә хәзер сәхнәгә танылган артист чыгачак. Берсен дә бу үземнең җирлек өчен инде бик шатлыклы, күңелле вакыйга, чөнки тиздән инде бәйрәмнәр якынлаша. Яңа елны бит инде һәркайсыбыз да көтеп алабыз. Менә авыл халкы да җыелып килгән шушы тамашаны карарга, төшәргә дип, бик куанып, бик шатланып утырам. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без үзебезнең репортажыбызны инде Казан урамнарыннан дәвам итәбез. Безнең мюзикл төшерү дәвам итә һәм бүген билгеле безнең бик яраткан ансамблебез Казан бию ансамбле төшә мюзиклда. Кызлар, егетләр, әйтегез әле, менә ничек сезгә бүгенге төшерү процессы? Без һәрвакыт менә шундый проектларда төшергә әзербез һәм рәхәтләнеп яратабыз монда катнашырга. Балачак искә төште, без уйнашты. Лично үзем 5 тапкыр егылдым. Нишләп? Уйнаганда, кар белән уйнаганда. Бу безнең өчен бик зур яңалык. Без телевизордан гел үзебезне көтәбез. Без хәзер ТНВ каналында еш кунаклар, әйе, безне көтеп калалар. Безнең бөтен дусларыбыз, безнең бөтен туганнарыбыз. Сезгә яңа елда уңышлар, сәламәтлек, ак бәхетләр. Шулай безнең концертларга килегез. Яңа елда бергә булыйк! Уңышлар! Эй, мондай гына съемка булыр инде дип, чыннан да менә шулай гына килгән идек. Ә монда Казан буе ансамбле. Шундый зур зданиелар, шундый Шундый күп матур итеп. җырчылар. 3-4 камерага төшерәләр. Менә бу дөрестән дә бик масштаблы төшерәләр. ТНВ каналы прям менә Безнең эмоцияләр супер. буенча аңлашыла торгандыр инде барысы да. Һәрбер кеше кемгәдер шул яңа ел хисен бүләк Кәефен итсә бу бүләк итәргә дөньяда, тиеш, шул әйе. хәтта яхшы булыр иде. Кемнәндер көтеп йөрисе түгел, үзеңә ясарга һәм кешеләрне куандырырга. Әйе. Безне куандырды, безне куандырды быел ТНВ телеканалы. Менә барлык телевизор караучыларны, барлык татар халкын Әйе. яңа ел төнендә ТНВ каналы чакырырга без, карарга чакырып калабыз. ТНВ Һәм каналын дөрестән дә бөтен дөнья карый, шуңа күрә татар булыйк, рәхәтләнеп татарча матур проектлар бөтенләй яңа төрле форматта яңа ел төнен уздырасыгыз Әйе. килсә, ТНВ каналын карагыз. Озакламый яңа ел көтәбез. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Арча районы, Казан.